Хәерле көннәр, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруыбызны башлап җибәреп, экраннар алдына Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында гомер кичерүче Хамзин Расим Сабир улын чакырып алабыз. Чөнки бүген ул үзенең олы 80 яшьлек юбилеен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән аны беренчеләрдән булып, кызлары Рейсә, Суфия һәм гаилә дусты Рәшидә Миралиевна ихластан котлыйлар. Безнең яраткан кешебез Урта Терешка авылында 1940 елны 4 балалы гаиләдә беренче бала булып туып, гомере буе үзенең кеше ватанының патриоты булып, бер кайда да китмичә туган җире өчен янып яши. Әтиебез дәһшәтле сугыш еллары баласы булганга, ачлыкны да, ялангачлыкны да үз җилкәләрендә татый. Ул бик иртә ятим кала. Башлап әнисе, оннары сугышта алган яраларыннан дәвалана алмыйча 1954 елны әтисе дә үлеп китә. Безнең әтиебез ике энесе һәм сеңелесенә терәк булып кала. Аларга башлап белем алырга ярдәм итә. Аннары олы тормыш юлына озатканда да олы терәкләре була. Әниебез Гөлнәфис Кәлимулла кызы белән 50 ел бергә гомер кичерәләр. Авырлыкка да, юклыкка да бирешмичә безне, 3 баласын тәрбияләп үстерделәр, укыттылар. Әтиебезгә бу дөньяда күп югалтулар татырга да туры килде. Кызганычка каршы, бүгенге көндә яныбызда әниебез һәм кечкенә сеңелебез Гөлфия дә юк инде. Алар бакылыкка күчтеләр. Шуңа карамастан да әтиебез киң күңелле, сабыр, олы җанлы, ярдәмчел, мәрхәмәтле кеше булып кала алды. Бүген аңа бар игелекләре өчен башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Гомере буе әтиебез үзенең гаиләсе өчен янып яшәгән кеше. Аны кыю бөркет белән чагыштырып була. Без улыгаеп, күптән инде аерым яшәсәк тә, барыбер әтиебезне сагынып, аларга гел кунакка кайтып, нинди генә эш башламыйк, анардан рөхсәт һәм киңәш алып кына яшибез. Кадерле кешебез безнең. Ихлас күңелдән котлыйбыз сине шундый олы юбилеең белән. Телибез сиңа киләчәктә дә, исәнлектә, саулыкта матур гомер итәргә. Хәлебездән килгәнчә без дә сезгә ярдәм итеп, ешрак кунакка кайтып яшәргә тырышырбыз. Бүген бездә олы бәйрәм, әтинең туган көне. Хөрмәтле кеше авылда, эштә иде көн төне. Бүген аның 80 яше, балкып утыра түрдә. Килмәсен иде борчулар, көлеп торсын гомергә. Мәхәббәттә эшебезгә гомер белә гиткәннәр, үз тырышлыгы белән шушы көнгә җиткәннәр. Әтиебез бик ярдәмчел, безне ул бик ярата, барыбызны тигез күрә, гадел безгә карата. Акыллы киңәшләре һәр чак ярдәм итәләр. Аңа кунакка килүчеләр рәхмәт әйтеп китәләр. Тормышыбыз мул булсын дип, көне-төне тырыша. Ярдәм кирәк булган чакта туганнарга булыша. Хөрмәтле кеше әтием, син безгә матур үрнәк. Махсус багышланган шигырь булсын бездән зур бүләк. Саулыгыңнан аермасын, ул һәр кемгә кирәге. Озак яшә булып һәр чак гаиләбезнең терәге. Син булганда әйләр ямле, синең белән бик рәхәт. Барысы өчен әти сиңа зур рәхмәт. Кадерле Расим Сабирович, бала оныкларыгыз, туганнарыгыз юллаган теләкләргә бик теләп без дә кушылабыз. Юбилеегыз котлы булсын, бәхетле булыгыз. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк. Киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым. Ирәтең күрә белергә бу дөньяның аклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән
kishim yaşavimda sen ul etiyim har vaqtda yanashimda yaratganim azizim ömür birsin Xudoy seni sog'likdan ayirmasin parlab ushgan qanotlarga davullar qo'g'ilmasin shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyem etiyim nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyem etiyim nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim Qadrli ko'zlaringda baxt nuri bilsin shodliklardan suyunishdan g'umr yo'ling o'rilsin izgi tilak yuragimda bo'shirimda hislarim meni baxtli sen bo'lganiga uzoq yashatgayim shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyem etiyim nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim shin yurakdan g'ururlanib rahmat diyem etiyim nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim nekda sen bo'lganing uchun qadrli kishim menim qadrli kishim menim uzoq Яраткан бабалары Расим Сабирулы Хамзинны ихлас күңелдән, олы 80 яшьлек юбилее белән шын күңелдән Тольятти шәһәреннән аныклары Гөлшат, Ринат, аныкчасы Рафаэль кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бабакай, бабай, кем соң ул? Ул әти-әнидән дә олырак булган, ак сакаллы, бик акыллы, шул ук вакытта бик таләпчән булган гаиләбезнең нәсел башы. Бабабызга бүген 80 яшь тула диләр. Безнең уфуктан карасаң, ул бик олы. Гомумән, 80 яшьтә әле барысы да тагын шул кадәр үк яшиселәре килә торгандыр. Чөнки нәкъ менә бу вакытта гына адам баласы артта калган бар мәсьәләләргә бөтенләй башкача карап, елмая башлый. Бабабыз безнең иң яраткан кешебез. Без кечкенәдән үк аның янында булырга ярата идек. Ял көннәре барысы да аның тирәсендә узды. Бүген дә бабайның бар өйрәткән эшләрен, сөйләгән сүзләрен сагынып телгә алабыз. Никадәр алтын сүзләр булган икән ул. Кадерле без, сиңа бүген 80 тула. Тик кил әле, көзгә тирәле яннарыбызга бас. Күрәсеңме, син бит яшьләрдән ким түгел. Шулай ук ырчык шикелле, шәмдәй төс, яшьләрдә җитез. Бер үк күзләребез тимәсен. Раббым алда да, бәхеттә, саулыкта, иманлы картлык кичер. Бел, сине бар балаларың, оныкларың да нык хөрмәт итә. Бабакайга 80 тула. Үзебез ышанмыйбыз. Юкка гына изге теләк бәйрәмдә юлламыйбыз. Без бит аны бик нык итеп üzülеп шул сөябез. Тавышын ишетми торсак, ут эчендә көябез. Бабабызның бар киңәше алтыннарга тиң була. Бүген бар тирә-юньдәге кеше күңеле тула. Без бәхетле. Бабабыз бит сау сәламәт утыра. Ул безнең кавымның башы, тәхетләрен тудыра. Кытлы булсын юбилеең, бәхетләрең тик артсын. Булган бар югалтуларың һәммәсе артта калсын. Кадерле Расим Сабирович, оныкларыгыз Тольятти шәһәреннән музыкаль күчтәнәштә юллыйлар. Кабул итеп алыгыз.
бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаганбыз бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә утырып гизәм урамны. Дәвәтием җилкәндә, дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк. Нәни генә бит әле мин, үсеп буйга җитәрмен. Дәвәтием, үсеп җиткәч, сиңа ярдәм итәрмен. Дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, дәвәтием, дәвәти, сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаганбыз бигрәк. Син дә, мин дә, икебез дә охшаганбыз бигрәк, охшаганбыз бигрәк. Расим Сабир улы Хамзинга бүген күпләре көнләшеп карый. Чөнки нәкъ 3 январьда ул үзенең 80 яшьлек олы юбилеен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән кияве Ревгать, оныгы Динар, кодагылары Сания Калимулловна, Сания Исмаиловна, Римма Гильмановна, кодасы Дамир Исхакович котлыйлар. Хөрмәтле, сөекле, яраткан әтиебез, бабабыз һәм кодабыз. Син үзең бер гасыр чамасы яшәгән олы шәхес. Сиңа карап сокланабыз да, таңда калабыз. Синең белмәгән эшең, аңламаган мәсьәләң юк. Синең хакта лаеклы килеш энциклопедия дип әйтеп була. Кайчан гына, нинди генә киңәш артыннан сиңа мөрәҗәгать итмиек, бер кайчан да буш кайтарып җибәрмисең. Бүген юбилеең көнендә олы рәхмәтләребезне укып, тагын бер үк шул кадәр яшәвеңне үтенәбез. Чөнки сиңа кунакка килүләре генә ни тора. Салаватның җырында җырланганча, йөгереплә әткәй каршы ала. Югалтулар бездә олы булды. Тик аларны җиңеп чыгарга да син өйрәттең. Рәхмәт җаныбыз, тормышыбызда булганың өчен. Син әти исемен йөртергә чын мәгънәсендә лаеклы шәхес. Әтиләр дә төрле булалар, ә безнеке иң яхшысы. Ә безнеке төпле киңәшлесе, иң безнең әти акыллысы. Шәчләренә күптән бәсләр кунган, тавышы да тыныч яңгырый. Аптыраса әзрәк ялгыш кына кул аягы аның калтырый. Ләкин һаман әткәй бирешми ул. Менә 80 яшен каршылый. Балалары, ыныклары өчен алдан берничә адымга ул уйлый. Без беләбез. Бүген безне көтеп син утырдың тәрәз төбенә. Без дә килми кала алмадык әткәебез туган көнеңә.
80 яшы. Бу күп түгел, дуслар. Тагын бер ук шулай яшәсен. Безнең өчен, оныклары өчен, кояш сыман җылы яшнәсен. Кадерле Расим Сабирович, балагыныкларыгыз, кудаларыгыз теләкләре чынга ашсын. Бәхетле итеп алдада яшәгез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Кадерле Расим Сабирович, сезгә дип багышланган бәйрәм иртәгезне дәвам итәбез һәм алдагы хатны укып китәбез. Бу юлы киленегез Нурия Шабановна, энегез Рафат, сеңелләрегез Руфия, Әлфия, Флора, Наилә, Розалия гаиләләре белән Сызрань, Самара, Мәскәү, Карамалы, Кирюшкинадан бар теләкләрне бергә туплап язганнар. Яраткан абыебыз, бүген сиңа 80 яшь тула. Ни соң ул 80 яшь? Ул инде билгеле яшьлек түгел, ләкин әлегә ул гомер азагы да булмый. Нәтиҗәсе 80 яшь ул картлыкның иң яшь чагы. 80 яшеңә җиткәч, тирә-ягыңа карап, үзеңнең тормышыңа, үткән елларыңа бәя бирә аласың. Артта инде җитәрлек авырлыклар, шатлыклы мизгелләр, ынтылмаслык вакыйгалар калган. Шул ук вакытта синең алда да әле максатларың күп. Шуңа күрә без беренчедән әлеге максатларыңа ирешерлек көч-хәл, исәнлек телибез. Гаиләңдә гел тынычлык булсын. Якыннарың бары шатландырып, сөендереп торсыннар. Ә без гел кунакка кайтып йөреп, синең сау-сәламәт, шатлыклы йөзеңне күреп, куанып яшик.
80-ге җиткән чагыңда атла ныграк адымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син, җиттем 80-ге диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп, белеп яшә. Якыннарың яши сине хөрмәтләп. Якыннарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөешән, тормыш җанлы ир атлар. Безнең абыебыз алтын дип сирәк кеше кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Расим Сабирович, туганнарыгыз, гаиләләре белән йоллаган теләккә шатланып, без дә кушылабыз. Әлеге җыр юбилеегызны тагын да матурайтыр дип өметләнәбез. Шитендә җыелдык инең түрендә, ялның матур кичендә. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, җыелышкан туганнарың, бәйрәмен күркәм икән. Чын йөрәктән изге итеп, теләкләр теләп үтәм. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Без барыбер күрешәк, үткәннәр үткәндә калсын, якты булсын киләчәк. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын ий түрең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Озын булсын Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Урта Терешка авылыннан, Тольятти, Сызрань шәһәрләреннән бүген безнең тапшыруга тагын бер котлау хаты килде. Әлеге язманың башында булай дигән: Урта Терешка авылында гомер кичерүче әтиебез, бабабыз урынына калган олы абыебыз Расим Сабир улы Хамзинны олы юбилее белән 80 яшь тулу көне белән шын күңелдән тәбрик итәсебез килә. Туган якка нык кайтасы килә. Анда яши туган абыем, әтием сыман бигрәк якын безгә.
шуңа сине назлап котлыйм. Сиңа бит без әти, бабай диеп эндәшәбез назлап, иркәләп. Рәхмәт сиңа, бүләк иткән өчен мөмкинлеген күреп килгәләп. Сиңа килсәк, күңел тулып китә. Табының кырган, шәйен кайнаткан, сүзең синең йөрәкләргә үтә, киңәшләрең безне юаткан. Кадерле абыебыз, сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез ак бәхетле картлык көннәре. Якыннарыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, тыныч гомер кичерүеңне телибез. Кылган изгелекләрең өчен Аллаһы Тәгалә һәр даим рәхмәтеннән ташламасын. Ходай биргән гомереңне изге ислам дине юлында, гыреф-гадәтләребезне үтәп, озын-озак яшәвеңне телибез. Көчле рухлы һәм кешелекле булуың өчен тирән ихтирамыбызны белдерәбез. Сабырда син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхетләрең булсын гомерлек. Синең еллар гомер китабы, һәрбер бите язмыш язганы. Үкенерлек түгел узганнары, имин булса иде калганы. Ямлы еллар, ямлы көннәр телибез шын йөрәктән. Һич кичекми тормышка ашсын безнең теләкләр. Иң изге теләкләр белән урта Терешкадан сеңелең Тәскирә, кызы Лилия, тормыш иптәше Равил, кызлары Илнара, тормыш иптәше Камран, оныклары Медина, Алим. Тольятти шәһәреннән кызы Гөлнара, тормыш иптәше Александр, уллары Марат, Денис, Сызрын шәһәреннән улы Шәфик, тормыш иптәше Эльмира, балалары Алина һәм Динар. Кадерле Расим Сабирович, якыннарыгыз Ришат Тухватуллин башкаруында «Абыйыма» дигән җырны бүләк итеп сайлаганнар. Сорауларына каршы килмибез, бергәләп, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Şağımdan yaklанып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар оттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең, гомерләре озын булсын, әти әниле абыйлы, бәхетле гаилә безнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем
бар дип яшим яннарында. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйнлы булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйнлы булып, абыйнлы булып. Урамыбыз карты. Ак сакалы булган кадерле, хөрмәтле күршебез Расим Сабир улы Хамзинны олы юбилее 80 яшь тулы көне белән ихластан күршеләре Шарипова Саҗидә Сафиулла кызы, бала аныклары белән, Мусина Римма һәм Шамил балалары белән, Давыдовлар гаиләсе, Зөлфия һәм Рафик бала аныклары белән кытлап китәсебез килә. Олы тормыш тәҗрибәсе туплаган, күпне күргән, күпне белгән Расим бабабыз барыбызга да үз туганыбыз сыман бик якын. Күршедә шундый абруйлы кешеләр яшәве үзе бәхет. Шунлыктан бүгенге тантанасына без нык куанабыз. Ул чын мәгънәсендә ир-ат, тырыш, булдыклы, сабыр, чын әти, бабай була алды. Күршеләрнең хакында олылап, гомере буе хәленнән килгән кадәр ярдәм итте. Без бүген аңа тагын озак еллар нык иман, тулы саулык белән яшәвен телибез. Гомерләре күркәм аның. Картлыгы да шундый ук матур булып үссен. Саулыктан бары тик Ходай айырмасын. Калганын үзең дә булдырдың инде. Күрше хакы, Тәңре хакы. Шуңа сине котлыйбыз. Изге булган теләкләрне бәйрәмеңдә юллыйбыз. Бәхетләрең олы таудай, озын гомерле булсын. Бүген күңелең түрләре бары шатлыкка тулсын. Теләгебез саулык сиңа. Балалар хөрмәт итсен. Раббым биргән саулыгың да 100 яшькә кадәр җитсен. Күршебезнең чак-чак кына атлаганын карыйбыз. Каяда ул ашыкмавын хәзер инде аңлыйбыз. Гомерендә җитәрлек ул авыр тормышны куган. Шатлыгы да, кайгысы да аның җитәрлек булган. Котлы булсын юбилеең, матур картлык телибез. Синең хактан ни бар җирдә, бары мактап сөйлибез. Кадерле Расим абый, күршеләрегезнең изге теләкләре бәйрәм иртәгезнең концертын төгәлләр. Гомерегез бүгенге иртәдәй матур булсын. Yerim uyanıp küpme sular akkan ikendi mini yazmış kayda yırtmadı tırmış yolların üzü ütsen edip üte gımır üte tırmış yolun minde Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Üte gımır üte Tırmış yılın minde üten Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Bala şağım kaldı yaşlık üttü Barılıp qarayım olar indi artta Yer yüzünde yaşayan her bir can İske düşüredir varsını bu hakta Üte gımır üte Tırmış yolun minde üte Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi
тора алмай үкенемин мин үткән юлыма. Йыллар үтә, гомерләр кыскара, алдагысы бары Ходай кулында. Үтә гомер үтә, тормыш юлын миндә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Үтә гомер үтә, тормыш юлын миндә үтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм. Үткән еллар йомгакларын төрлесеннән инде сүтәм.